Muhterem cemaat, бик зур конкурс игълан итәм. Иң шәп җырга конкурс. Шәп җыр дигәннән менә 3 кенә хәрефтән тора торган бу сүз, монда бөтен мәгънә, бөтен көйнең матурлыгы, шигырьнең матурлыгы ятырга тиеш. Иң башта җыр башлана әлбәттә шигырьдән. Шигырьне любой кеше язырга мөмкин, гади халыкта инде күп остары беткән шагыйрьләребез дә, җыр авторлары да язырга мөмкин. Миңа ансы мөһим түгел. Шигырь яхшы булырга тиеш. Яхшы, шәп җыр, мәгънәле шигырь. Мәсәлән, позитив шигырь дип әйтәбез икән, ул вакытта мин әлбәттә инде шияләрне үрнәк итеп китерерим. Ул позитив рухта бөтен катлам халыкка туры килә, яшьләргә дә, олыларга да. Кем лириканы ярата инде, менә мәсәлән, Уфалла арбасы кебек, мәгънәле, тирән, хәзерге яшәеш турында булса да ярый, хәзерге заман. Ләкин лирикада мискенлеккә китәргә тиеш түгел инде. Шуңа күрә иң башта шигырь язучыларга конкурс шигырьләргә кабул итәм, аннан соң инде аларга бик яхшы гонорарда булырга тиеш, чөнки алар тырышып иҗат җимеше бит инде ул. Аны булай гына язып булмый. Яхшы гонорары булачак. Аннан соң ки авторларына инде шулай ук яхшы гонорар, әйбәт ки язса инде шушы шигырьләргә. Кемдә инде ки инде шигырендә үзе язучылар хәзер байтак, аларга инде шагыйрьнең дә, ки авторының да гонорары икесе дә аңа була инде, бер кешегә булырга мөмкин. Менә шуңа күрә уяныгыз шигырь язырга һәм ки язырга. Конкурс тамамлана август ахырында, 31 августта. Уңышлар!